Аяз Гыйләҗевнең беренче әсәрләрендә үк кырыс реализм, халыкчан бизәкләргә бай җыр тел, үзенчәлекле сурәтләү алымнары кебек язу манерасы сиземләнә. Ул кайсы чор турында, нинди темага язса да, кешенең рухи дөньясын, эш гамәлләрен, әхлакый проблемалар белән тыгыз бәйләнештә гәүдәләндерергә омтыла. 1980 елда аның «Җомга көн кич» белән әсәре Казан утлары журналында басылып чыга. 1983 елда исә әлеге әсәре өчен ул Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә лаек була. Әсәр ничек язылган? Геройның прототипы кем? Повестьнең исеменә нинди мәгънә салынган? Әлеге һәм башка сорауларга җавапны тапшыруыбызда табарсыз. Аяз үзенең әңгәмәләрендә, үзара сөйләшкән вакытларда һәр вакыт әйтә иде, мин күрмәгән, кызыксынмаган, белмәгән әйберләр турында язмыйм, яза да алмыйм диде. Ул Габдулла Юсупов дигән режиссер белән 61 елларда үзара бик нык аралашты. Габдулла абый менә шул карчыкның салам түбәсе өстендә ак киртәләр сузылып ятканы хәзердә минем күз алдымда дип җылый-җылый сөйләгән Аязга. Шул булгандыр инде аңа этәргеч. Әлбәттә, бу әсәрне Аяз Гыйләҗев Габдулла абый Юсуповка багышлый үзенең укытучысына. Чөнки Аяз Гыйләҗевне сәхнәләштергән, аны ишеткән бердән-бер режиссер Габдулла абый Юсупов иде. Бүтән аның режиссеры булмады. Аны аңлаган, күтәреп чыккан Аяз абый исән чакта. Шуның өчен ул драматург буларак фаҗига кичерде. Әсәр язарга уйлап йөрүе турында хәтта ул аны дусты Кояш Тимбиковага да сөйләгән. Менә бүген сезнең тарафларга повестьны җибәрәм. Исеме сиңа таныш. Моннан 7-8 ел элек Азат хатын журналы рекламасына Аяз Гыйләҗев «Җомга көн кич» белән исемле повесть тапшыра дигән хәбәр басылып чыккан иде. Менә кайчан уйланылган әсәр иде ул. Аның бүгенгә генә өлгереп җитүенең сәбәпләре байтак. Аларын сиңа язып тормыйм. Бәлки аның нәкъ менә бүгенге көнгә калуы да шәптер әле. Әсәрләр хәзер узак уйланылалар, узак язылалар. Бу әсәремне яратып яздым. Бик яраткан урыннарым бар. Кемгәдер ошамавы да мөмкин. Ләкин хәзер Аяз Гыйләҗевне үзгәртергә маташмасыннар инде. Ул барыгызның да күз алдында бөтен барлыгы белән басып тора. Ошамаган җирләрендә килештереп укыгыз, шулай кабул итегез. Аяз абый нык борчылды татар дөньясының үзгәрүенә. Чөнки безнең 70нче елларда бакыйлыкка күчә башлады буын мәдрәсә бетергән. Алар белән безнең мәдәниятебездә селкенә менә шулай башлады фундаменты. Һәм Аяз абыйны ачык күрде, киләчәк буын менә бу мирасны ала да алмый. Чөнки күп авторлар ябык дәрәҗәсендә цензура белән, әле халык гореф-гадәтләре белән исән иде. Ләкин гореф-гадәтләргә дә инде зыян китерә башладылар законнар чыгарып. Һәм шуның өчен Аяз абый шаңкага башлады, безнең мәдәниятебез юкка чыга дип. Әлбәттә, бу әсәрне башлаганда ул Паустовский артыннан ярып киткән иде. Чөнки Паустовский, андары Федор Паустовскийның телеграммы мәктәп программасына кергән, Корзина с еловыми шишками. Менә бу әсәрләр, һәм андары Федор Абрамовның әсәре Алька, Распутинның Последний срок. Менә бу әсәрләр бу Сибир язучылары тарафыннан язылган, а Сибир язучылары безнең әлбәттә урыс идентичностен ныгыту өчен Молодой гвардия журналы янында җыелган иде дәүләт белән. Чөнки совет халкы нигезендә урыс идентичности ятырга тиеш иде. Моны Аяз абый танып, әсәр язарга булды инде, татарларга үзенең фикерен җиткерү өчен шаң каган дип инде омтылды. Баштан ул ялгыз карчык турында яза башлады, ул Камәрия карчык. Камәрия исемле әби иде. Һәм әсәр башлана диде, почтальон Камәрия әбинең ишегенә кага, хатап килә. Завязкасы шунда иде. Һәм инде менә бу ялгыз карчыкның картлыгы турында мелодраматик сюжет башта туды. Ләкин тормыш язучының менә бу фикер йөртүгә дә үзенең коррективларын кертте. Чөнки Аяз абый ачык күрә башлады, ничек процент конструирование бара совет халкының.
Һәм шуның өчен Аяз абый протест рәвешеннән үзенең әсәре белән җавап бирергә булды һәм сюжетны әзрәк үзгәртте. Шуның өчен аның әсәрендә 2 авыл. Берсе Аксыргак, икенчесе Тегәрҗеп. Исемнәре дә символикага ия. Аксыргак буенда Совет авылының моделе. Үз гореф-гадәтләреннән бик ерак торалар. Алар социалистик строительствога бирелеп яшиләр. Тегәрҗеп авылы татарча яши, Совет системасында. Һәм алар әле сүз әйтә алалар системага каршы. Исегезгә төшерәм, Җиһангир председатель үлгәч, кая күмәргә дип сорау куйгач, Аксыргаклар менә бит авыртасында ул һәйкәл куйды. Менә шул аллеяда күмәбез. Әлбәттә, бу традиция Совет чорында бик киң таралган иде. Ләкин Аксыргакларга каршы Тегәрҗепләр эндәштеләр. Юк, без үз зиратыбызда Җиһангирыбызны күмәбез. Чөнки анда ата-бабалар зираты. Һәм гробка салып Җиһангирны алып китәләр авылдан. Һәм әлбәттә Аяз абыйның әсәре үсте. Җомга көн кич белән, исеме белән басылып чыкты нокталар белән. Һәм инде Ныкый апа бу турыда үтерләргә тимәгез дип мәкалә язды. Редакторлар, чөнки менә бу әсәрнең исеменә тыныч карый алмадылар. Синтаксис нормаларга туры килми. Җомга көн үтер бар. Кич белән һәм күп нокталар. Аяз шушны гел саклап торды. Аяз әсәрләренә исем биргәндә бик нык җитди мәсьәлә итеп карый иде. Әсәр яза башлаганда исем табуның авырлыгын карчык белсәң ди торган ия. Ә монда ул башта ук тапкан һәм менә җомга көн үтер кич белән күп нокталар. Үзе аңлата иде. Җомга көн изге көн, мөселманнарның изге көне. Шунда никадәр гөнаһлы эшләр кылына. Нәрсәләр эшләнелә. Кич ул инде шөбһәле караңгылыкка таба бару вакыты. Җиһанның. Менә шунда никадәр ниләр гөнаһлы эшләр кылына. Биби Нурны үзе тәрбияләп үстергән балалары эткә әверелеп талап үтерәләр. Ә ул изге көндә изге эш кылыйм дип үзенең гашыйк булган Җиһангирны җирләргә барган җирендә бара бит ул анда. Җомга көн була бит ул. Шул җомга көндә никадәр имансызлыклар, никадәр әшәкелекләр була. Кешеләр шул вакытта да ичеп яшиләр, шундый шомлы кич, шомлы нәтиҗәгә юлыга Биби Нур. Менә шуңа ул җомга көн кич шомланырга кирәк. Кич ул җомга көн белән кич арасына үтер куюны мин аны бик тирән итеп аңлаткан идем бугай. Үтергә тимәгез дигән бер мәкаләдә язып чыккан идем. Хәзер күп вакытта җомга көн кич белән дигәнне телгә алалар, әсәрне өтерен төшереп калдыралар. Күп нокталар инде аның нәтиҗәсен менә укыгач белерсез. Җомга көнгә табынмаган кешеләр ахыр чиктән инде нәтиҗәгә барып чыгалар дигәнне аңлата бу 3 нокта. Аяз абыйның әсәре ул трибун әсәр, шаңкага торган әсәр. Татарлар, сак булыгыз. Үз тарихыгызга, үз гадәтләрегезгә зыян китермәгез дип. Чөнки безнең менә бу хронотоп җомга көн. Ул безнең ислам дине белән бәйле. А безнең бит инде әдәп нигезендә бүген ислам кагыйдәләре. Җомга көнне безнең исламны без кабул иттек, ләкин ахыр заман көне дә җомга көнне булырга тиеш. Җомга көнне безнең дугаларыбыз Алла Тәгаләгә ирешә. Ләкин ни өчен сорау туарга тиеш безнең күзәтеп утырган бөтен сюжетны укучы ни өчен яраткан героинясын, Биби Нурын кич белән үтерә безнең язучы. Ник җомга көнне үтерми аны? Чөнки бит ул изге саналыр иде. Ләкин үзенең яраткан героинясын, жан аткан героинясын кич белән үтерә. Нәрсә өчен?
Нинди гунахы бар Бибинурның? Менә бу сорауга укучылар жауап табарга тиешле әсәрдә. Ләкин безнең цензура жыклап тормады. Аяз абый Прибалтикага чыгып киткәч, Ватаным Татарстан янында, редакция янында бер төркем язучылар җыелды. Татар әбисе мондай булмый, ничек инде? Картайганда мәхәббәт кичерсен. Юк, алай булмый. Бу безнең совет идеологиясендә туры килми. Ничек инде 45 яшендә булган председательгә каршык монда мәхәббәт кичерә. Һәм тавыш койный башлады. Чөнки бу әсәр халыкның күңеленә ятты, күңелләрне кузгатты. Укучы бу әсәрне кабул итәргә әзер. Укучылар да аны яратып кабул итте. Хәзердә менә күз йөртеп чыгам да, кара нинди ул вакытта да игътибар итмәгәнмен. Бибинурны ул нинди бүйек татарның изге хатын кызлары барлыгын күрсәтеп язган ул. Шурашуларда шушы әсәрне укыган кешеләр сораулар бирә торганнар иде. Бу Бибинурның прототипы бармы дип. Аяз шунда Бибинур минол ди торган иде. Тоткынлыкта булган язучыларга, кыерсытылган язучыларга, үзе кыерсытылган хәлдә ярдәм итәргә тотынадыр ул. Әлбәттә көннәше бар язучылар цехы. Аяз Гиләҗев җырый Мәскәүләрдә, Прибалтикаларда, монда кунакка гына кайтып килә Татарстанга. Һәм шарт итеп проза әсәрле тугаш, бөтен татар дөньясы кайный башлый. Һәр әсәр дискуссиягә дучар була. Тамагын туйдыра драматургия да. Чөнки проза әсәрен башта бастырга кирәк бит, цензура аркылы үтәргә кирәк. Шуның өчен Тукай премиясын да бирмиләр. Ишаршын җире белән кирде дә, бөтен идеологияны саклаган кешеләрнең кайфын битерде Аяз Гиләҗев. Һәм бу әсәр белән дә извращенец дип тамга тагырга тырыштылар. Күз алдыгызга китерегез. Шуның өчен Аяз абый әсәргә үзгәрешләр кертергә тиеш булды. Чөнки әсәр сезнең журналда җомга көн кич белән басылып чыкмас иде, бу үзгәрешләрне кертмәсә. Иң төп сорау почти юкка чыкты текстан. Ике җөмлә белән генә калды. Күз алдыгызга китерегез. Бибинур уйлана. Галикәй аны кәүгә чакыра. Ләкин у Зөһрә бану алдында Зәһәр бану дип уйната Аяз Гиләҗев исемнәрен. Үзенең гаепле булганын таный. Һәм китәр алдыннан бу гаебен юкка чыгарга. Нинди гаеп? Ябышып чыкты Бибинур иренә. Балаларны жәлләп. Кеше өлешенә керде. Чөнки бу өлеш ялгыз хатын кызлар өчен иде. Ул әле алмак кебек кыз, аның йөргән егете бар. Күпме ялгыз хатын авылда? Кәүгә чыкмаган кыз мондый гаиләгә адым безнең гореф-гадәтләр буенча ясарга тиеш түгел иде. Ләкин бөтен нәрсәне уйлап Бибинур шундый нәтиҗәгә килде. Монда зур гаиләгә бер хатын кызда хәерче гаиләгә килмәс. Шуның өчен балаларны яратып, ул үзенең егетенә хыянәт ясады бит инде, баш тартты. Бик авыр кичерде яраткан кешесе. Ләкин ул аны яратмады ул чакта. Ул аны жүргән хәлдә генә итеп кияүгә чыгарга кирәк. Кабул итте. Чөнки алар инде карт кызлар. Инде ата-аналары курбанда чалдылар кияүгә чыксыннар дип. Ләкин авылда ширле гаилә дип таралгач, бер кеше дә капкаларына сукмады. Бибинур кияүгә чыкты ябышып. Зәһрә бану бик зәһәрләнде. Кул күтәрде сеңнесенә. Исегездән? Чөнки ул аңлады. Мондай гаиләгә кияүләр килмәсләр. Чөнки монда хатын кыз үз сүзен беренче әйтте. Ир кешеләрне артка чигендереп. Авыл кешесе бер кашан да булай эшләми. Чөнки татар хатыны хуҗа булса да гаиләсендә бер кашан иренә мин хуҗа дип әйтмәс. Үзенең муен булганын күрсәтми ирен хөрмәт итсә, яратса, кабул итсә, ул аңа канат бирә, ул аны үстерә. Безнең милли идеал шундый тугры хатын ирене. Шуның өчен Галикәйне киләсен белеп, нәрсә эшләргә булды безнең Бибинур карчык. Ул бәхет бүләк итәсе килде Зөһрә бануга.
Һәм уйлый башлады. Бүген нинди көн? Сишәмбеме, чәршәмбе көне? Туктале, сишәмбе көнне монда эшләрне ясарга булмый бугай. Йолаларны онытып бетердем бит. Гомерем булса, йолаларны искә төшерер идем, диде Бибинур. Менә бу сүзләрне текстан цензур аркасында шырып калдырырга булды Аяз Гиләҗев. Чөнки давление бик зур булды. А нәрсә ул юла? Чөнки әлбәттә безнең Бибинур совет системасына кирип, эш дип, балаларны тәрбияләгәндә ашатты, киендерде. Ләкин милли тәрбия бирмәде. Жан җылысы бирде, а милли тәрбия бирмәде. Шуның өчен алар бетмесе, Карабайга әйләнделәр. Алар ата-ананың йортыннан, пужимыннан бөтен байлыкны тарттылар да чыгып киттеләр. Менә бу турыда Аяз Гиләҗев әйтә. Ата кеше таба, әни кеше тәрбияли. Шуның өчен безнең язучылар гасырларда йолдызлар дип хатын-кызга караганнар. А бит бу төп сорау. Бибинур йоланы онытты. А йола нәрсә әйтә? Ғұрып-ғадәт нәрсә әйтә безнең? Менә бу карата, бу ситуацияга карата. Балалар ата-ана хакын онытканнар. Ата-ана бала хакын таный. А балалар инде җипне үзеп, шылбырны үзеп, ата-ананы оныттылар. Һәм әлбәттә инде бу Стругацкий әсәрен хәтерләтә. Доживем до понедельника дигән әсәр шартлатты ул совет дөньясын. Аяз Гиләҗев сизенеп килде бу фаҗиганы. Һәм тагы бер сәхнә чыгып китте. Ул инде беренче вариантта да бар иде. Ул зират өлеше. Күз алдыга китерегез, групп белән безнең Җиһангирны алып киләләр Тегәрҗип авылына. Һәм шунда җаназа уза. Һәм менә бу текст качты, текстта юк инде ул җомга көн кич белән соңгы вариантта 3 вариант Аяз Гиләҗевтә исән. Кәмәргә әби басып тора, кәҗәсен тотып, һәм кисәсендә тапты шикәр. Кисәге һәм карап тора. Зиратта кыска гына сүзләр сөйләнде. Күрәсез, кыска гына сүзләр. Нинди телдә сөйләнде бар? Русча. Шуның өчен бар монда юк, әби аңламый рус телен. Кыска гына сөйләделәр түрәләр. Кәмәрия аларның күбесен танымый да иде. Әмма Җиһангирны аның истәлеген мәңгегә сакларга вәгъдә биреп калгач, бик акыллы, бик абруйлы кешеләрдер дип кенә уйлады. Кешеләрдер дип. Күрәсезме? Интонация буенча әби таный. Булар Җиһангирны онытмаслар дип вәгъдә бирәләр. Шуның өчен әзрәк татар җаны бит йомшак. Хөрмәт уянды бу. Тартаркалар дип жүргән кешеләрне инде каркаркалар дип тә Аяз абый мыскыл итеп уйнап, менә урысча яши башлаган татарларны. Менә ул таныган кешеләр сүзләрен тамамлап, танымаган кешеләр сүзләрен тамамлап, шак кына дымланган күз читләре чиста ак яулыклар белән сөртә бер читкәрәк тартылгач, әнә читтән юка гына озын ак плащ кигән, түгәрәк, сай бүрегенә ыспай ак шалма ураган бер кеше килеп җитте. Һәм әби туктады. Кем икән дип. Алар читтә кашып торганнар инде. Зират кырында. Моңарча кайда булды икән алар? Куаклар артында торганнар мөгаен. Алдарак булса, Кәмәрияны күрми калмас иде. Югары авыллар бераз уңайсызланып куйдылар. Югары авыл андары Аксырга кайлана. Әллә мулла да чакыртканнар инде булар? Диде кемдер пошынып. 5 авыл кешеләрнең берсе Тегәрҗипкә әйләнә. Символ ясый Аяз Гиләҗев. Әллә мулласыз гына куярга уйлаган идегезме? Дип сорады. Совет кешесенә ничектер килешми дип баягы тавыш. Мулла түгел ул. Әлгәрге елларны укытучы иде. Коммунист кеше. Җиһангир чакырып алды. Да, Бадретдин абзый, сиңа бер улы эш йөкләнергә тора. Картлар китеп тора. Бөтен тәртибен белеп, җыласын китереп, мәйет куяр улы кешебез калмады. Син яшь чагында мәдрәсә күргән кеше. Шуны эшкә алын һәм үз тирәңдә берәр урта яшьләрдәге кешене дә йорт дигән иде.
Шуннан бирле Бадретдин абзый соңгы юлга узата башлады. Ул арада агач артыннан тагын 5-6 карт килеп чыкты. Шалма ураган Бадретдин матур кыр тавыш белән кабатланмыйча гына Коръән укый башлады. Картлар кабер тирәсенә тезелешеп, аның якты рухына багышлап дуга кылдылар. Кәмәргә карчык сәдәкә бирергә ниятләп күлмәк кәсәләрен кешегә сиздермичә генә кат-кат актарга баса да, бер тиен акчасы юк иде. Дәфтәр битенә төрелгән, чите кителгән шикәр шакмагы килеп чыккач, күрмиме дигән сыман карчык куркынып як-ягына яшерде кесәсенә. Менә мондый кызык бер эпизод чыгып калды. Ләкин ул әсәрне ни дәрәҗәдә үзгәрткәнен сез аңлыйсызмы? Менә ул фаҗигале Җомга көн кич белән тарихы. Һәр әсәрен Аяз чыгу белән журналда бастырды. Икенче эше итеп шуның урысчага тәрҗемә итү артыннан йөри иде. 82 елда в пятницу вечером 50 000 тираж белән чыккан, бик тиз таралып та бетте ул. Җомга көн кич беләнне Аяз Гиләҗев тәрҗемәче таба. Ул донлыклы язучы, урыс язучысы һәм литературный газета редакторы Сафонов. Ул бу әсәрне тәрҗемә итә дә, бу рус журналында басылырга әзерләнә. Һәм безнең язучылар жалобы язалар. Извращенец турында әсәр русча яңгыраса, Мәскәүләр алдында татар әдәбияты хурга кала дип. Аяз Гиләҗев Сафоновка хат яза. У меня уже зубы в крови. Очень трудно объяснить. Если вы дрогнете, произведение погибнет, не дойдет до читателя. От вас зависит судьба моего произведения. Сможете ли вы удержать людей, которые не разбираются в литературе? Һәм Рахмет Сафоновка бу кеше аркасында әсәр русча чыга, яңгырый, рус дөньясында һәм бик күп матур тәнкыйтьләр ала. Әлбәттә, рәхмәт Казан утларына, бузып әзрәк кыйммәтлатсалар да бу әсәрне, ләкин чыгардылар. Татар телендә чыкканына Тукай бүләге алды, урыс телендә чыкканны макталды. 89 елда башкорт теленә тәрҗемә иткәннәр, 2013 елда Фәтих Котлу тарафыннан түрк телендә тәрҗемә ителеп чыкты. Аяз абый, бүгенге ахыр заманны 70-нче елларда тоеп, безгә кисәтте. Сак булыгыз, балалар. Сак булыгыз дип. Карабайларга әйләнмәгез. Без бүген Карабайлар заманын күрәбез. Чәчәк ата бу заман.